Динар, театр dünyasına ничек килеп кирдең? Ишеклер аша. Казан театр училищесін тамамладым. Аннары инде безне целевой набор белән Әлмәт татар дәүләт драма театрына эшкә алдылар. Син үзең Әлмәтнеке? Юк, мин үзем Чалныкы. Әлмәткә күченеп килдең. Әйе, Казаннан. Чалдан Казанга, Казаннан Әлмәткә. Үкенмәдең? Юк. Үкенсәм алыштырыйм, мин имтиханда Әлмәттә 10 ел. Син Йолдызнамә буенча кем? Үгез бозау. Ышанасыңмы гомумән Йолдызнамәгә? Мин гомумән бик сирәк әйбергә ышанам. Хатын-кызлардан нинди сыйфатларга өстенлек бирәсең күбрәк? Белмим, һәрбер сыйфат хатын-кызга хас, шуңа күрә мин алай аерып, ниндидер менә сыйфатны менә бу сыйфатлыкка өстенлек бирәм дип әйтә алмыйм. Һәрбер сыйфат хатын-кызны бизи, ул аны гүзәлләндерә. Шуның белән ничектер матурлана һәм туплана димесең гүзәл затларыбыз. Ярар, алайса башкача бирәбез сорауны. Нинди сыйфатларны яратмыйсың? Хатын-кызларда гына түгел, гомумән кешеләрдә. Кешеләрдә белмим, икейөзлекне, алдауны, гаделсезлекне. Менә үзеңнең холкыңдагы иң начар сыйфатыңны әйтә аласыңмы? Үпкәләүчән, горур. Шул ике сыйфаттыр. Аерым менә ярылып торганнары. Бала чакта кем булырга теләдең? Амон. Амон? Әйе. Ни өчен? Белмим, мин ни өчендер. Ну, теләк ул бер, ә барыбер тормыш үзенең сукмагына бастыра һәм үзенекен итә. Теләк белән һәр вакыт теге тормыштагы менә ничек дип әйтим? Чынбарлык ул туры килми. Ни өчен Амон? Мин Сабантуйда менә ничектер кичкенә чакта күрә идем. Миңа гомумән формалы кешеләр шул бүгенге көндә дә шулай менә. ЮХИДИ хезмәткәрләрен дисеңме, полиция хезмәткәрләрме? Гомумән формала кеше, летчиклар, космонавтлар. Менә кичкенә чакта Сабантуйларга йөри идем. Безнең шалда гел оцеплениедә тора иделәр алар. Алар миңа һәр вакыт ниндидер менә мин Сабантуйны түгел, аларны карыйдым, күзәтә идем. Алар ниндидер теге горур, көчле шундый. Менә һәм мин аларга соклана идем. Һәм ул балачакның ниндидер соклануы шул хәтле теге эштә кирип калган эшкә тәэсир иткән күрәмсең ул вакытта. Һәм менә шул да мин үскәч Амон булам дип уйлыйм, шундый теләк бар иде минем. Хыял, белмим, теләкме ул хыялмы? Теләктер. Хыял булса, калган инде ул хәзер. Бәлки, хәзер мин теге уйлап куйдым, теләк белән хыялны аермасын, шуңа күрә әзрәк уйга баттым. Яхшы, менә бер күрүдә гашык булуга ышанасыңмы? Ышанам. Шулай булганы бармы? Юк. Ләкин ышанам. Тормышта синең өчен үрнәк кеше? Абыем. Бер туган абый. Әйе. Ни өчен? Чөнки ул минем терәгем, чөнки ул чыннан да минем өчен иң ышанычлы кеше. Шуңа күрә ул миңа үрнәк. Сез гаиләдә икәү? Әйе. Үткәндәге бер көнгә яңадан кайту мөмкинлегең булса, кайсы көнне сайлар идең? Ниндидер истә калган бер вакыйга. Менә мин кабат шул хисләрне кичерер идем дигән. Белмим, әни белән булган бер көнне, берәр көнне. Аерым бер көн искә төшми. Юк. Төшенкелеккә бирелгән вакытларың буламы? Була, еш. Ул халәттән ничек котыласың? Котылмыйм, вакыт. Бары тик вакыт кына ничектер үзенекен эшли һәм ул халәттән чыгара. Махсус ниндидер эшләр, көч аның өчен түкмим. Театр ярдәм итми? Театр кайбер вакытта үзе шундый хәлгә кертә әле. Кызык. Артист булмасаң кем булыр идең? Амон түгел. Амондан тыш. Летчик. Пилот. Ансы да бер хыял. Ансы хәзер бүген туган теләк. Яисә кайбер вакытны уйлап куям, әйтеп, ничектер стюард булырга, әллә пилот ничектер соңга калынган инде, хәер эштә бар.
Стюарт ничектер әйтәм бит менә. Ул форма кию теләге һаман ничектер күңелдә. Ну, театрда әлегедә баягы андый рольләр. Ну, менә әлегә биреләде? кызларга каршы ничектер менә шундый рольләр эләккән юк менә теге форма Юкмы? киеп уйнаган. Юк. Ни өчен бу хакта үзегезнең режиссерыгызга әйтмисез? Мен рольләр сорамыйм, ниндидер теләкләр белдермим. Чөнки мин менә ниндидер теге сорап алмаган, ә үзеңә теге ничектер эләккән, туры килгән роль кызыграк, һәм ул теге көтеп алган роль менә алай эшләү кызыграк. Көтәсең, нәрсә эләгер микән теге. Балык тоткан кебек. Балыкта белмисең бит нинди балык эләккәнен. Менә шулай бер. Алай сорап алган роль. Сиңа күбрәк романтик рольләр килешәме? Белмим. Аны теге үзем чыгып әйтә алмыйм. Аны тамашачыларга күбрәк күренәдер инде. Ул нинди ниләр бар? Романтик тагын. Комик, бәлки трагик рольләр. Белмим, элек мин һәрвакыт әйтә килә идем, мин комик рольгә туры килмим дип. Ләкин менә башка фикерләр дә ишеткәнем бар. Аннары уйлап карыйм, мин күп кенә комедия спектакльләрендә уйныйм икән. Айрым ничектер бүлеп, айрып әйтә алмыйм. Менә мин мондый юлдан, мин менә шундый жанрда эшлим дип. Универсаль актер. Алай булгач та әйбәт. Башка театрларга, концертларга йөрисеңме гомумән? Әйе. Әлбәттә, күп түгелдер инде ул менә Казанга. Нинди театрларга йөрисең? Камал театрына йөрим. Вакытым чыкканда. Әлмәт театрында без бит теге Сапожник без сапог кебек, үзебез театр. Бездә бер генә театр. Шуңа күрә кайдыр барып булмый, ә концертларга я вакыт җитмий, я теләк юк димесең инде, белмим. Мин концертларның да барсына да йөрмим. Эстрада, гомумән эстраданы яратасыңмы, тыңлыйсыңмы? Яратам һәм тыңлыйм белән ике сүзне, ике төшенчәне аерыр идем мин. Яратам дип ничектер алай кычкырып әйтә алмыйм, ә тыңлыйм. Кайвакыт тыңлыйм. Тыңлыйм, кайвакыт түгел, гел тыңлыйм. Ни артистларын атап әйтә аласыңмы менә Ну, шуның иҗатын яратам. Мәсәлән, менә бүгенге көндә хәзер менә Әлмәттән Казанга килгәндә флешкамда нинди? Айдар Галимов, Илсия Бадретдинова, Элвин Грей, Әнвәр Нургалиев. Менә ниндидер шундый подборка. Ә булай балачак кумирем диммесең инде. Артист кешегә теге хәзер шулай диләр бит. Не создай себе кумира, теге кумир булырга тиеш түгел дигән шундый бер төшенчә яши. Белмим. Килешәмме мин аның белән юкмы, анысын әле белмим, уйламадым. Айдар Галимов балачак ниндидер нием. Шуны тыңлап, карап үскән егет мин. Салават. Салават ничектер туры килмәгән күрәмсең. Тормыш юлыма. Салават кырыйда калган. Мин аны теге тыңлыйм, ләкин Айдар Галимовның мәхәббәтен ничектер әнисендер, әнип ярата иде аны. Кичкенә чактан мин шулай җитәкләп, букетлар алып, без концертларга йөрим. Һәм безгә менә бүгенге көн кебек хәтерлим, ниндидер бер вакыйга иде ул, бер бәйрәм. Хәзер бит концертка бару, театрга бару, ул ниндидер теге кибеткә кирип чыгу кебек. Бик позитив күренешкә әверелде. Ә мин хәтерлим, Айдар Галимовның концертына бер ай алдан билет ала идек. Әни матур итеп мине киендерә иде. Без аннары подземкага барып, подземкада сата иделәр ул вакытны. Ул вакытта бик теге кибетләр алай күп түгел иде, чәчәк букет артына шунда бара идек. Аннары утыра идем мин каушап. Концертның яртысы качан мин сәхнәгә чыгармам икән дип. Теге никтер дулкынлана идем. Менә шул мизгелләр һаман күңелдә. Шуңа күрә Айдар Галимов һәм аның концертлары шул хәтле балачактан тәэсир көчле ясаган. Салаватка минем йөргәнем булмады. Бәлки балачакта теге Салават концертларына йөрсәм, булай, әлбәттә, аның җырларын шулай күңелгә хуш килә. Язмышны үзгәртеп булмый дигән төшенчә белән килешәсеңме? Җитди сорау. Тиз генә алай җавап уйларга кирәк. Икеләнәм монда ничектер. Әйе дип тә әйтә алам, юк дип тә әйтә алам. Әйе дисәм, икенче уй килә башка. Бар язмыш, тормышыбыз Ходай Тәгалә кулында. Бәлки без аны үзгәртә алам дип
үз-үзебезне ничектер алдау гынадыр ул. Теге шулай тоемлау. Бу буладыр бәлки, но барыбер барсы да язылган инде ул. Ничек бар шулай? Кешегә бит һәрвакыт сайлау мөмкинлеге бирелә диләр. Нәрсәне тотсаң, тормышны? Тормышны гына түгел, менә көн дәвамында иртә белән тордык син. Мәсәлән, театрга эшкә барган, бүген бармаскамы, син аны үзең сайлыйсың. Юк. Алай түгел. Ничек? Менә ничек язылган шулай. Син аны бәлки уйларга, уй, фикер йөртергә була инде, әлбәттә барган бармы. Әле алай ничек инде барган бармы? Эшкә барга кирәк икән, син анда барасың һәр хәлдә. Андай уй, әле ул теге, мәсәлән, дискотекага бараммы, юкмы дип уйласаң, әле була. Анысы да ничек язылган? Менә ничек язылган, ахыр чиктә шул уй булачакта инде. Әгәр барга язган икән, син анда барасың. Барга язмаган икән, юк. Димәк, үзгәртеп булмый. Бу шулай булсын, булмый. Синең җавабыңнан шундый нәтиҗәгә киләм. Менә үзем дә шундый нәтиҗәгә килдем. Ха, була дисем, үз-үземә каршылык тудырам. Булмый. Син эшеңне яратасыңмы? Яратам. Театр синең өчен нәрсә? Театр минем өчен ул тормышымның ниндидер бер өлеше.